Утта янмас, суда батмас диләр аның кебек булган кешеләргә. Бүген Бахтеевка авылының бик тә уңган, бик тә булган, кунакчыл, ашык йөзле, туган жанлы, чиста, пөхтә, эшчән кешесе Азизова Сәйдә Хайдар кызының зур юбилее, 90 яшьлек туган көне. Аны әлеге олы тантанасы белән шын күңелдән якын туган кардәшләре, Рамазановлар гаиләсе, Бахтеевка авылыннан Кәшаф Тиминдарович һәм Мәвлегөл Усмановна, Ульяновск шәһәреннән уллары Рамил, тормыш иптәше Гүзәл, балалары Диана, Мәскәү шәһәреннән кызлары Римма кытларга булганнар. Озын гомерле әби-бабайлар авылның горурлыгы, яшь буын өчен батырлык һәм сабырлык өлгесе. Өлкәннәребезнең гомер юлы җиңел генә үтмәгән. Бөек ватан сугышы китергән авырлыклар, якыннарын югалту, иртәдән төнгә кадәр колхоз эшендә эшләү, булар барысы да 90 яшьләрен тутырган авылдашларыбызның башыннан үткән сынаулар. Безнең Сәйдә апабыз да күпне күргән. Ләкин авырлыклар белән сыналса да, ул гомердә дә уфтанмый. Елмаеп, бәхетле яшәдек без Юсуп белән ди. Дөрестән дә, мәрхүмә булган тормыш иптәше Азизов Юсуп Исхак улы белән алар тату гаилә булып яшәп, 4 балаларын тәрбияләп үстерделәр. 2 уллары һәм 2 кызлары иде аларның. Барысында алар авыр елларга булуына карамастан укытып, югары белемле иттеләр. Кызганычка каршы, Сәйдә апа матур картлык юбилеен Юсуп абыйдан башка каршылый. Аны язмыш баласын югалту белән дә сынады. Рифатыбыз бик иртә бакылыкка күчте. Мәрхүмнәребезнең ятар урыннары гөлбакча, керәсе урыннары җәннәт булсын. Кадерле Сәйдә апабыз, 90 яшьлек юбилей ул олы бер биеклекне алу дигән сүз. Аллага шөкер, без бәхетле кешеләр. Чөнки горурланып, телгә алып сөйләрлек якыныбыз шушы яшенә иреште. Сиңа теләгебез бер генә, киләчәктә кайгы-хәсрәтләр күрмичә, балаларның, якыннарыгызның кадер-хөрмәтенә төренеп яшәгез. 100 яшьлек юбилейны да әле каршыларга Раббым насыйплар кылсын. Саулыгыгыз әле тагы да олырак юбилейда котлаулар кабул итерлек булсын. Без сезне нык хөрмәт итеп, яратып яшибез. Гомерләрнең иң бәхетле сәгатьләре суккан гына. Бер карасаң инде 90, бер карасаң 90 гына. 90 бит ул, тик сан гына. Йөрәк һаман 18дә, йөрәктәме? Тулпар анда. 90-га яшәсәк тә 90 тапкыр яшәмибез. Бәйрәм итик гомерләрне, бәйрәм итик яшәүнебез. Хөрмәтле Сәйдә апа, ишле Рамазановлар гаиләсенең бар теләкләренә дә без райондашларыбыз белән бергә кушылабыз һәм алдагы җырны тыңларга чакырабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Картаябыз инде димәгез, гомер үтә диеп көймәгез. Балаларны күтәрешеп, ныкларны үстерешеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп. Бабай. Син эшләргә җыенасыңмы бүген? Ә мин эшлим, бабай. Эш менә бу. Эш иртән сәгать 4-тә башлана. Картаясың, бабай. Зәрәт кем бетәди? Арыталусыз эшләгәнсез, ал ял белмичә яшәгәнсез, яшьлек үткәнен сизмәгәнсез, гомер үткәнен күрмәгәнсез. Картаябыз инде димәгез, гомер үтә диеп көймәгез. Балаларны күтәрешеп, ныкларны үстерешеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп. Сез булганга дөньялар матур,
Siz bulganğa yemli taňatu Yaşagız seni biz yaşlardan Görüp hürmet duyup yaratu Partayamız indi dimegiz Ömür deyip giymegez Balalarını kütterişip Anıklarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp suyup Partayırga vakit yok diye Yaşagız yaratılıp suyup Partayırga vakit yok diye Arutalısız işlegensiz Al yal bilmişe yaşagensiz Yaşlık ütkenin sizmegensiz Ömür ütkenin kürmegensiz Hey! Partayabız indi dimegiz Ömür üte deyip kiymegiz Balalarını kütterişip Anıklarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp suyup Partayırga vakit yok diye Partayabız indi dimegiz Ömür üte deyip kiymegiz Balalarını kütterişip Anıklarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp suyup Partayırga vakit yok diye Yaşagız yaratılıp suyup Partayırga vakit yok diye